Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин, ва аля ман табиахум би ихсанин иля яумиддин, ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лах, ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва саллям. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Barça alemlerin Rabbisi bulgan Allah Subhanahu ve Teala'ga hamdü sanalarımız her kürken maktavlı uğlavlarımız bulsun. Barça alemlerge rahmet itip jiberilgen suyuklu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge, anın ehli beytleri ile sahabayı kiramlarına hem kıyamet gününe kadar alarga ihsan bilen her türlü izgilikte yergen bendelerge de hayır dua salamlarımız ümmetin digen küngüllerimizden tuktavsız salavat-ı şerifelerimiz erişsin. Şehadet guahlık tanıklık kılam Allah'dan başka ilah yok, ul yalgız, ul bar, ul bir, Anın oxşaşı, misalı, tiңдәше, şəriki yox. Həm şəhadət, guvahlıq, tanıqlıq qılan tahqiq, dürüstlükdə Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm ul Allah Rabbimiznin kolu bəndəsi, Rasulü, Peyğəmbəri ikənliginə, ana yenə də Rabbimiz Allah'ın xayır duası həm sələmi bulsun. Ey Allah'ın qulları, əvvələn başdan üzümnə həm sizni təqvalıq bilən vəsiyyət qılam. Allah Teala'ya qol Peyğəmbərimizə ümmət булып яшәргә тырышыгыз. Allah Teala'ya itaat итегез. Дөреслекдә Allah Teala үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм китабы Коръән азимда буйра иман китергән бәндәләр Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидул Әйям, атна көннәрнең хуҗасы, фазиләтле көн. Cuma günü biz Rabiül Ahir ayının birinci cuması, 7. günü 1440 Hicri yıl. Allah Rabbül İzze Hazretleri bu günü bütün ümmetimizge mübarek eylesin. İki atna arasında günahlarımızga bu ibadetler kefferat bulsun. Hem üsteme üçün günahlarımızga da kefferat bulsun. Bu ibadetnin sir, hikmet, netice muratlarına Rabbimiz eriştirsin. Takrarların kürege nasip etsin. Hem halis kalipler bilen, ihlaslı, samimi küngüller bilen bu ibadetlerini öter için Rabbimiz bizge yardım bersin. Din bu binde bulgan aziz kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala birinci kişini malum bulgança cirden yarattı. Bir uç cirden yarattı. Onları büyük can birdi, ruh. Hem de başka məxluqatlar arasında onu üstün eylədi, üstün kıldı. Yani mənə kişi kaçan canlandı, kaçan ana ruh kirdi, teri buldu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Thumma sawwahu ve nefeha fihi min ruhih ve ceale lekumus sem'a vel absara vel afide qalilan ma teşkurun. Soňundan sonra adamны biz yaratуын tamamladık, tügelledik. Sonra adamны canlı ittik. Yani üz, yani üze теләгән рухны аңа өрү белән вә ишетер өчен сезгә кылак бирдек, күрер өчен күзле яраттык вә аңлар өчен күңел бирдек. Бу әгъзаларны яраткан өчен Раббыгыз Раббысына аш Раббысына аш şükür kılasız. Kaçan Adam aleyhisselam canlandı, teri buldu. Allah'ın emri bilen, buyruğu bilen bütün kük firişteleri yani hürmet yüzünden secde kıldılar Adam aleyhisselam'a. Lakin iblis la'natullahi aleyh tekabbürlenip üzinin yaratılışı bilen üzün Adam aleyhisselam'dan üstün zur büyügrek, zurrak, ulugrak, üstünrek dip bildi. Hem bu Allah'ın məxluquna Adam aleyhisselam'a сәҗдә кылудан ваз кичте. Менә бу тәкәбберлеге сәбәпле Аллаһ Раббул Иззә үзенең рәхмәтеннән аны сөрде. Әстәгыйзу билләһ ва лакад халакнакум сумма савварнакум сумма кулна лил малаикати исҗуду ли Адам фасаҗаду илля иблис ләм якум минәс саҗидин. Дөреслектә, төп атагыз Адам алейһиссәламны балчыктан яраттык. Соңра күркәм сурәтле иттек. Моннан соң фириштәләргә әйттек. Исҗуду, усҗуду ли Адам. Ягъни Адам алейһиссәламгә карап сәҗдә кылыгыз. Фәсәҗәду, бәс фириштәләр Адам алейһиссәламны хөрмәтләп сәҗдә кылдылар. Илля иблис, мәгәр иблис сәҗдә кылмады. Ул сәҗдә кылучылардан булмады. Ләм якум минәс саҗидин. Калә ма мәнәака әллә тәсҗүдә из әмәртук. Калә әнә хайру минһу халактани минән нар ва халактаху мин тин. Аллаһ Тәгалә әйтте: "И иблис, мин сине Адам алейс Адамга сәҗдә кылырга әмер иткәч, боергач, кушкач, сине сәҗдә кылудан нәрсә тыйды, нәрсә туктатты?" дип, иблис әйтте: "Мин аңардан артыграк, хәерлерәк, яхшырак. Чөнки мине уттан яраттың, әмма Адам алейһиссәламне балчыктан яраттың." Аллаһ Кешене иң күркәм сурәттә яратты. Иң күркәм мәхлукат итеп. Шуннан соң җибәрде фириштәләргә һәм аларны алар белән сәламләшергә кушты. Һәм әтә Аллаһ Тәгалә әйтте, тыңла, алар ничек сәламеңә җавап кайтарырлар. Менә шул э, сәламләү Синең дә зөрриятеңнең дә сәламләве булыр. Хәзрәте Адам алейһиссәлам фириштәләргә барып әйтте: "Әссәламу алейкум." Фириштәләр җамаат буларак бердәм шулай сәламен кабул иттеләр, иҗап иттеләр, кайтардылар. Әссәламу алейка ва рахматуллах. Сиңа да Аллаһның сәламе һәм рәхмәте булсын дип. Аннан Аллаһ Раббул Изза хөрмәтле анабыз Хава радияллаһу анһуны яратты. Ягъни мәгълүм булганча, Аллаһ Тәгалә аны кабыргадан яратты. Ягъни Адам алейһиссәлам йокы белән уяу арасында иде. Аллаһ Раббул Изза әйтә, "Астагыйзу биллаһи хуаллази халакакум мин нафси вахида ва җа'ала минха зауҗаха литаскуна иләйха." Сезне һәм Адам алейһиссәламны яратучы ва Адам алейһиссәламның сул кабыргасыннан Хаваны, хатыны Хаваны бар итүче Аллаһ Ул Һава белән Адам алейһиссәламнең күңеле карар тапсын өчен, ягъни тынычлык тапсын өчен яратты. Шуннан шуның өчен пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, иманлы кешеләр, үз хатыннарыгызга яхшы булыгыз, чөнки алар кабыргадан яратылдылар. Ягъни кабырганың иң кәкре өлеше аның өстәге өлеше. Әгәр дә аны турайтырга теләрсез, тырышырсыз, сындырырсыз. Әгәр дә шулай ук шул халында калдырсагыз, шулай ук кәкре булып калыр. Ягъни икесен дә Аллаһ Тәгалә җәннәткә урнаштырды, җәннәткә кертте. Ягъни Адам алейһиссәламны һәм Хава анабызны радияллаһу анһу. Аллаһ Тәгалә менә шушы ике беренче кешеләр иде, первые люди. Икесенә нәрсә тыйды? Бер агачның җимешен бөтен нәрсә хәләл, бары тик бер агачны Аллаһ Тәгалә бер агачның җимешен ашауны Аллаһ Тәгалә тыйды. Шайтан хасад белән тулды. Көнчелек белән тулды. Һәм дә якынайды һәм вәсвәсә кыла башлады аларны. Әстәгыйзу билла. Фәвәсвәсә ләһуму шайтану лиюбдия ләһума ма вурия анһума. Мин сәүәтиһимә вә калә мә нәһәкүмә раббукума ан һәзиһи шәҗәрата илля ан тәкүнә мәләкәйни ау тәкүнә минәл халидин. Аларга шайтан вәсвәсә кылды. Аларны аларның ябык аурәтләрен ачмак өчен, ачыр өчен һәм әйтте: Аллаһ сезнең фириштә булуыгызны теләмәгәне яки җәннәттә мәңге калуыгызны теләмәгәне өчен сезне шушы агачтан тыйды. Алар уйладылар, шайтан чынлап та аларга хайыр, яхшылык, изгелек тели. Шандылар, доверились. Менә шул тыелган агачның җимешеннән ашадылар. Менә Аллаһның бу тыйганын ашау Аллаһның ачуына аларны дучар итте. Аллаһ Раббыбыз ачуланды, ачуы чыкты. Һәм Аллаһ Тәгалә алай булса да аларны тәүбә сүзләренә өйрәтте. Җир йөзендә беренче яшәгән кешеләрнең тәүбә сүзләре шул иде. Калә Раббана заламна анфусана ва ин лам ва иллам тагфир лана ва тархамна ла накунанна минал хасирин. Адам белән Хавва әйттеләр икесе, калә. Менә тәсния, двойственное число. Урыс телендә, татар телендә единственное множественное бар. А араб телендә дә двойственное число бар. Менә Адам белән Хава әйттеләр икесе дә. И Раббыбыз, үз үзебезгә золым кылдык. Әгәр безне ярлыкамасаң, ягъни кичермәсәң, Мәгъфирәтеңне бирмәсәң һәм рәхмәтләреңне кылмасаң, әлбәттә, бәхетсезләрдән булырсыз, булырбыз, ягъни хәсрәттә калучылардан булырсыз, булырбыз дип. Аллаһ Раббул Иззә аларның дуаларын, тәүбәләрен, ягъни Адам белән алейхиссалам Хава анабызның тәүбәләрен кабул итте. Ләкин инде Җәннәткә керергә мөмкин түгел. Аларны Аллаһ Тәгалә имтихан аша үткәрмәкче булды. Ягъни аларга имтихан бирелде. Ягъни һәм хисап булыр кыямәт көнендә. Бу имтиханның хисабы да булыр. Үз амәлләре өчен хисап бирү булыр. Ягъни дөнья хаятында, в этой мирской жизни. Шул максат белән Аллаһ Раббыбыз аларны җиргә төшерде. Менә шулай иттереп, Адам белән Хавваның һәм аларның зөриятләренең зөрият потомство була, инсаният, бөтен кешелек дөньясы, весь человеческий род, дөнья хаятлары башланды. Хаяту дөнья, мирская жизнь началась. Ләкин кешеләрнең барлыкка килүләренең шартлары үзгәрде. Но условия появления человека изменились. Менә яратылыштан, то есть место творения, хальк, валядат булды, рождение, туу булды. Башка мәхлукатларга Аллаһ Раббул Иззә Коръәндә әйтә, Я юһаннас, и кешеләр, инна халакнакум мин закара ва унса. Дөреслектә без сезне бер ирдән, бер хатыннан яраттык. Ва җаалнакум шуба ва кабайла. Төрле кавым кабиләләр кылдык. Литаарафу, бер-берегезне таныр өчен. Инна акрамакум индаллахи аткакум. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә каршында иң хөрмәтле булганыгыз тәкъварагыңыздыр. Менә бөтен дини чыганаклар һәм тарихи мәгълүматларга бинаен әйтәбез, кешелек дөньясы Адам белән Хава анабыздан барлыкка килде. Беренче кеше Адам алейхиссалам җир йөзендә Аллаһның халифәсе. Аллаһ Раббул Иззәтә ва из каля раббука лил малаикати инни җаилун фил арди халифа. И хабибым, дустым, исеңә төшер, качан синең Раббың әйтте, Фирештәләргә, дөреслектә мин җир йөзендә минем урын басарым, халифәм буларак кешене урнаштырырмын. Кеше Адам, Адам баласы Аллаһның халифәсе. Ләкин кайбер фәлсәфәчеләр әйтәләр юк, маймылдан, кыйрада дигән, обезьянадан барлыкка килде. Хассатан, ягъни теория Дарвина, Дарвинның теориясе. Ни өчен хәзер мәктәпләрдә менә карыйк, Мәктәпләрдә, хәтта Россия Федерациясенең бөтен мәктәпләрдә балаларга шушы нәрсәләрне башларына кертмәкче булалар, сеңдермәкче була. Хәтта, хәтта менә карагыз бөтен уку йортларында. Несостоятельная научная теория опровергнута современной науке. Ни өчен Энгельс үзенең китабында шуны зикр кылды, яд итте, и китте, китте, китте безгә хәзер менә. Ләкин э, акыллы кешеләр дә бар. 2017 елны уку елында, үткән ел, э, Төркия Җөмһүриятенең башлыгы, президенты, хөрмәтле Рәҗәп Тайып Эрдоган, хафизахуллах, Аллаһ Тәгалә ул кешене сакласын, ярдәм бирсен, динебезгә, өммәтебезгә хезмәтләрен арттырсын. Э, Аллаһның байрагы нык кына тотсыннар. Алар бөтен мәктәп программаларыннан бу адашу фикерләрне чыгарып ташладылар. Все это изъяли. Хәтта балалар хәзер өйрәнәләр безнең мәктәпләрдә, укытучылар да без дә ышанмыйбыз это, ышанмыйбыз бу ялган. Бу илем фәнгә каршы. Ләкин шулай мәҗбүр итәләр, Мәскәүдән өйрәтәләр бу фикерләрне. Кеше хайван, кеше ул маймыл. К человеку такое отношение, что это обезьяна, маймыл. А Коръән нәрсә Бер фәлсәфәдә, бер талиматта Андый урын, андый хөрмәт бирелмәде. Кайсын ислам дине бирә? Аллаһның халифәсе. Әшрафи мәхлукат, самый почтенный создание, иң хөрмәтле мәхлукат. Ягъни мәхлукатларның зирвәсе, то есть венец творения, таҗы, корона. Менә ибрәтләнергә кирәк безгә бу нәрсәләрдән. Ни өчен Аллаһ Тәгалә яратты адәм балаларын? Аллаһ Раббул Иззә җирләрне дә күкләрне юктан бар кылды. Тикмәгә түгел. Бушка түгел. Бөтен нәрсәнең мәгънәсе, максаты бар. У всего есть своя цель и смысл. Ягъни карыйк, төрле хайваннар, төрле мәхлукатлар, агачы, ташы, диңгезе, тавы, һавасы, кояшы, йолдызлары, башкаларны Аллаһ Тәгалә яратты. Һәм бу нәрсә эчендә аһәң бар, гармония бар, низам бар, система бар. Алар ни өчен яратылдылар? Алар кешеләргә файда китерсеннәр өчен яратылдылар. Аллаһ Тәгалә тә бөтенесен кешеләргә файдалы итеп яратты. А ни өчен кешене яратты? Аллаһ Раббул Иззәтә: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне яраттым, Мәгәр миңа ибадәт кылсыннар өчен, мине танып, белеп, берләштерсеннәр өчен, ибадәт кылсыннар өчен. Яни кешелек дөньясы бу дөньяга китерелде, яни бер шундый үзенчәлекле хас имтиханны үтәр өчен. Һәм дә бу имтиханны үтәр өчен Аллаһ Раббул Изза пәйгамбәрләрне җибәрде. Ягъни кешене риаятсыз, химаятсыз, караусыз ташламады. Сухуф сахифәләр индерде. Мәгълүм булганча 100 сахифә индерде. 124 меңнән артык пәйгамбәр җибәрде. Олы китаплар җибәрде. Таврат, Забур, Инҗил, Коръән Кәримне җибәрде, индерде. Менә хак динне җибәрде. Менә ислам динен. Кешегә ихтияр бирде, акыл бирде. Акылдан безне акыл белән безне хайваннардан аерды. Кешедә ихтияр булмаса, хисапның мәгънәсе калмый. Кеше яхшылыкны да эшли әле, яманлыкны да эшли әле. Ва һадайнаху сабиля имма шакира ва имма кафура. Ике юл күрсәттек. Теләсә, ягъни иман китереп шөкер итүче булсын, теләсә көфер кылсын, көферлек итсен. Кешедә ихтияр бар. Аллаһ Раббул Иззәтә ла икраһа фид-дин, кад табайяна рушду минәл гай. Фәмә якфур бит ягъни диндә көчләү юк. Хаклык белән адашу аерылганнан соң. Ләкин шуның белән бергә кайбер кешеләр уйлый, аларның хәтта игътикадлары шундый, кеше яратылды ашар өчен, эчәр өчен, шәһвәтләрен канәгатьләндерер өчен. Рәхәтләндер, рәхәтләнер өчен. Кайбер кешеләр шундый уй белән, шундый фикер белән шул дөрес дип кабул итеп яшиләр. Бу дөнья сәхнәсендә. Шундыйлары да бар, кайсылары уйлый, кешеләр яратылды башкаларны кол ясар өчен. Башкаларына үзенә кол, кол, кол кылыр өчен, чтобы поработить других. Менә бу ике фикер ялгыш. Әлбәттә, ялгыш. Әгәр дә без карасак, мәсәлән, если әгәр дә кеше әйтсә, шуны, шул нәрсәләр өчен мин яратылдым. Мәсәлән, дөя. Кешедән күбрәк ашый ала бит дөя, верблюд. Чепчек, воробей. Кешегә карата җенси мөнәсәбәтле кат-кат күбрәк кыла. Кеше нәрсә белән анардан өстен була ала? Менә шул хайваннардан. Кайбер илләргә киреп, илләрне ничек басып алалар, һөҗүм итәләр кайбер мәмләкәтләр, кайбер илләр. Ягъни бу ни сәбәпле? Бу ачу сәбәпле була. Бу ачу хайваннарга, вахши хайваннарга, диким зверям свойственное качество. Кешедә дә кайбер хайван сыйфатлары хасил була. Ләкин хайваннардан аера торган иң мөһим нәрсә ул акыл, акыл. Хайваннарда акыл юк. Акыл бу зур нигъмәт. Ла дина лиман ла акля лаху. Ягъни акылы булмаган кешенең дине дә юк. Нет религии у того, у кого нет разума. Чөнки акыл бер шарт. Намаз булмаса кешегә Акыл булмаса, кешегә намаз фарыз буламы? Акылы булмаса, кешегә иман китерү фарыз буламы? Хаҗ кылу фарыз буламы? Юк, чөнки бу бер шарт, азиз кардәшләре. Акыл сәясендә, акыл аркасында кеше үзенең Раббысын таный. Аның мәхлукатларын таный. Һәм рухи тәрбия сәбәпле үзенең нәфесен кулга ала. Шай, э, хайван кебек булмый. Һәм дә бу дөнья тереклеген файдалы рәвештә үткәрә. Аллаһ Раббул Иззәтә астагыйзу билла. Ва сахара лакум ма фис самавати ва ма фил арди джамиа мин. Инна фи залика лааятин ликауми ятафаккарун. Аллаһ Тәгалә җирдәге вә күктәге барча нәрсәләрне үзеннән рәхмәт итеп сезгә буйсындырды. Ягъни сезнең өчен бар итте. Уйлап, фикерләп карый белгән кешеләр өчен бу эшләр эшләрдә аләмәтләр, аятлар бар, ишарәтләр бар. Аллаһның барлыгын, берлеген, кодрәтен күрсәтә. Һәм башка аят-и кәримәдә Аллаһ Раббул Иззәтә әстәгыйзу билла. Әлләзи халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала ва хуал азизул гафур. Ул Аллаһ Тәгалә шундый зат. Ул үлемне дә тереклекне яратты. Сезне тикшерер өчен, имтихан кылыр өчен, кайсыгыз амәлгә яхшырак, кайсыгыз амәлгә гүзәллерәк. Һәм кешенең паклыкка, сафлыкка, яхшылыкка омтылышы, стремление к чистоте, кешенең табиатында, фитратында бар, в человеческой природе. Ул бозыла, портится, рушится, Ягъни тәэсир аша, под влиянием нәрсә влияет? Мохит, окружающая среда, обстановка. Социально-политическая обстановка ул да влияет кешегә, экономическая обстановка ул да влияет. Һәм дә шайтан да бар, азиз кардәшләр, вәсвәсә бар. Һәм нәфес бар. Кешенең күңеле ул көзге кебек, чистое зеркало, мира. Ул көзгедә нәрсә күренергә тиеш? Ул көзгедә нәрсә тиеш чагылырга? Иләһи кудрәт, иләһи рәхмәт. Әгәр дә кеше дөнья малына омтыла икән, если есть там стремление к мирскому чрезмерное, һәм дә туемсызлык, ягъни әтәләр, комсызлык, Там арабча хырс, то есть ненасытность дигән, алчность. Менә бу көзге тутыга, темнеет, тускнеет. Һәм гөнаһ керләре белән таплана и покрывается налетом грехов и грязи. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, "Куллю мәүлүдин юладу аля фитра." Һәрбер бала фитри, фитрат өстендә туа. Фә сумма абаваху, икенче риваятта фә абаваху. Шуннан соң аның ата-анасы, я ата-анасы дип пәйгамбәребез дә. Юхауиданихи, ау юнасыранихи, ау юмаджисанихи. Ягъни Яһуди, я насара, я утка табынучы ясы. Башка яктан акыл гына җитми, кеше әгәр дә уйласа, Аллаһның барлыгын, берлеген, Аллаһның бар булуы, бер булуы уйласа, ул гына җитми. Ягъни Аллаһны чын тану белән, хак тану белән мәгърифәт кылырга кирәк, танырга кирәк. Бөтен камил сыйфатлары белән һәм гүзәл исемләре белән. Би әсмаихил хусна ва сыйфатихил улья. Аның өчен кеше үзен танырга тиеш. Для этого самого себя надо познать. Мән арафа нафсаху факат арафа раббаху. Кем үзен таныды икән, Раббысын таныячак. Тот, кто себя познает, он и Господа своего познает. Аллаһ Раббул Изза Коръәндә әйтә, бу сүзгә Коръәннән бер дәлил бар, әстәгыйзу билләһ. Санурихим аятина фил афaqи ва фи анфусихим хатта ятабайяна лахум аннаху алхак. Авалам якфи би раббика аннаху аля кулли шайин шахид. Безнең кодрәтебезгә һәм берлегебезгә дәлаләт итә торган, ягъни аят, ишарәт, аләмәт итә, аләмәтләр ва көчле амәл аләмәтләр бөтен аләмнең төзелешенең, ягъни хәлләренең кешеләргә күрсәтүебез ва кешеләрнең яратылышы Аллаһ эше икәнлеген үзләренең төзелешләрендә дә күрсәтүебез. Хәтта аларга ачыкланыр, ачыкланганга кадәр чаклы Аллаһ Тәгаләнең Коръәне хак икәнлеген һәм Мухаммед алейһиссәламның Мухаммед алейһиссәлам Аллаһның расулы икәнлеген ачыклаганга кадәр. Әя, то есть разве, искеге татар телендә, һәр нәрсәгә шәһид, гуаһ, таныклык булырга синең Раббың җитмиме? Менә бөтен илем кешенең үзәнчелеге хакында, кайсы дини хисләрдән ерак, кешенең заһири анатомия ягыннан кем икәнлеген күрсәтә. А җанны таныр өчен, нәфесне белер өчен, калебне аңлар өчен кирәк дин. Мин кем, кеше кем, каян килде, ничек мәңге бәхеткә ирешсен, ничек сәгадәтле булсын. Кем шул суалларга, сорауларга җавап эзли икән, әгәр үз акылына гына, үз аңына гына, үз тәҗрибәсенә генә таянса, җавабын таба алмас. Бу суалларга хак җавапны, тулы җавапны, камил җавапны, хакыйки җавапны дин бирә. Кайсының чыганыгы иләһи, религия, которая имеет божественное происхождение. Ләкин кеше турыдан-туры Аллаһ Тәгаләгә элемтәгә керәлми. Человек не может напрямую установить связь с Творцом. Аллаһның нәрсә харамы, нәрсә хәләле бар, что дозволено, что запретно. Менә Үлем иясе булган, простой смертный, без бөтенебез простые смерти, э, үлем иясе булган кешегә Аллаһның әмерен белгезер өчен, Аллаһның юлын күрсәтер өчен Аллаһ Тәгалә дин бирде. Дин өч төрле. Беренче дин динул хак, хаклык дине. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Инна дина индаллаһил ислам, дөреслектә Аллаһ Тәгалә каршында кабул кылына торган дин ислам динедер. Ва ма ябтагы гайрал ислами динан фала юкбалу минху ва хуа фил ахирати минал хасирин. А кем исламнан башка үзенә дин тотмакчы булса, ул дин ул кешедән һич качан кабул ителәчәк түгел, һәм ул кеше ахирәттә кайгыда, хәсрәттә торуда булачак. Бөтен пәйгамбәрләр китерелгән дин ул ислам дине. Әл-әнбия ихватун ва динуху вахид. Бөтен пәйгамбәрләр туган, кардәш, аларның диннәре бер. Икенче ди төрле дин мухтараф, искаженный, бозылган. Мәсәлән, Таурат Аллаһның китабы, Муса алейһиссәламгә индерелде, иман китерәбез. Забур Аллаһның китабы, Божественное Писание, Кутубу Самавия, яисә илаһи, божественный или небесный китаплар, күктән, я илаһи китаплар, күктән индерелгән. Хак, Инҗил китабы, Иса алейһиссәламгә индерелде. Ләкин шул кавымлар бу китапларны үзгәрттеләр, боздылар, сакланып калмады. Һәм сакланып калыр дип Аллаһ Тәгалә кемгә дә вәгъдә бирмәде, никому не обещал. Бер сакланган китап Коръән. Теле дә тере, китабы да тере. Аны миллионлаган кешеләр күңелдән белә. Һәм без дә Аллага шөкер, шулар белән бер сафта, менә бу изге ибадәт көннәрендә намазда да һәр намазда Коръәннән укыйбыз. Күпме мусульманнарның йортларында, то есть оригинал, оригинал, калептә, телдә, күңелдә бар. Хаклык дине шул, аларның китаплары калмады. Менә бер мисал, бер көн өемә төймәдән звонок. Ачам, здравствуйте, урысча сөйлиләр. Җавап кайтарабыз сүзләрен, отвечаем. Вы верите в Божественное Писание? Две женщины. На этом, да, конечно, Божественное Писание – это часть веры нашей. Верим во все Божественные Писания, верим. И начал перечислять. А вы, да, вот у нас вот есть вот тотонды күрсәтергә, вот Божественное Писание, там богам, перевод, синодальный. Этом, извините, а где здесь, какое Божественное Писание? Это вот Евангелие, это а Иисус Христос, Иисус в вашем понимании. Язык общения какой был? На каком языке он говорил? Уйлана башладылар. Может этот, говорит, берсе это греческий древний, берсе это латинский, это вы даже не знаете в вашем понимании языка своего пророка, в которого верите. Его язык ибрани арамейский, это семитская группа языков, справа налево писали. И язык его проповеди, давата, был ибрани. И вот на этом языке Всевышний не послал ему Инджиль, Евангелие. У вас есть от Марка, от Матфея, от Луки, а где от Иисуса? Покажите, я хочу прочитать. Шунда булды замыкание с их стороны. Ак та юк, кара да юк. Это вы взрослые женщины. Вопрос с моей стороны. Кто по специальности? Берсе, это я строитель, инженер. Меня там лучше бы ты дома строила до бездомных, пользы было. Ты там сама заблудилась и других еще в заблуждение вводишь. Менә шундый мисаллар. Аллаһ Раббул Иззәгә шөкер итик. Аллаһ Тәгалә шундый дин бирде безгә. Шундый китап бирде, шундый пәйгамбәр бирде һәм безне аның өммәтеннән кылды. Юлсыз, кыйбласыз кылмады. Аллаһ Раббул Иззә без адам балалары, мы люди. Безнең сущность в чем? Китабында ачыклый, пәйгамбәребез ачыклый. Шуның өчен кем икәнлегебезне, ни өчен яратылдык һәм безне нәрсә көтә? Хаятыбызның мәгънәсе нәрсәдән ибарәт? Ничек бәхетле булырга? Аның хакында уйлыйк һәм бу Коръән ебеннән, ислам диненнән аерылмыйк. Ва акулю каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум.